Бергә эшләсәң, авыр эштә җиңел. Удмуртиядәге масса күләм мәгълүмат чараларының һәм милли оешмаларының шигаре әнә шундый. 25 ел иңгә иң куешып, бер кыйблага тугры булып эшли алар. Милли оешмаларының эшен чагылдыруда, чараларны оештыруда Яңарыш газетасының роле гаять зур. Хәерле кич, хәерле иртә, безнең вакыт, күңелле кыңгырау тапшыруларында да татар иҗтимагый хәрәкәте даими яктыртыла. Моннан 25 ел элек Мәсгуд Вахитович Гаратуев татар иҗтимагый үзәгенең эшен оештырып җибәреп, үзенең эш планына иң беренче эш иттереп, газетаны барлыкка китерү, телерадио тапшыруларына ачып җибәрү бурычын куймагандыр. Чөнки чынлап та менә шушы матбугат һәм мәгълүмат чаралары ул милли хәрәкәтне тотып торучы төп рычаг дип әйтергә мөмкин. Чөнки милли оешманың эшен яктыртып бармасаң, халыкны берләштерү мөмкин түгел. Удмуртиядәге татарларның милли мәдәни автономиясе һәм Яңарыш газетасы оештырган чараларның берсе Могҗизалар кыруыны. Беренче тапкыр ул 2013 елда Спартак халык иҗаты йортында үтә. Уен халкыбызның бөек шагыйре Габдулла Тукай иҗатына багышланды. Тамашада газетага язучы хәбәрчеләр, сәләтле балалар һәм аларның әти-әниләре, татар галимнәре катнашты. 90 очко барабанда. Илнурга сүз бирелә. Илнур бәлки сүзне барабан әйләндермәй шигенә әйтерсез. Фатыйма. Фатыйма, алкышлар дуслар, ниһаять дивизионнадагы Фатыйма әбиләргә афарин. Уен милләттәшләребез арасында зур популярлык яулый. Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе ярдәме белән Могҗизалар кыры Воткинск шәһәрендә һәм Алмаш районында да үткәрелде. Балалар кызыксыннар, күңелләр ачарга шундый уеннар бар икән дип белеп килсеннәр, ешрак булса күңелрәк булыр икән. Республикабызда халкыбызның гореф-гадәтләрен, телен саклау һәм үстерү мөһим. Ә милли тәрбия балалар бакчасыннан һәм мәктәптән башлана. Удмуртия татарларының милли мәдәни мөхтәрияте әлеге юнәлештә киң кырлы эш алып бара. 2015-2016 елда 14 мәктәптә 859 бала ана телен фән буларак өйрәнгән. 3 мәктәптә 88 бала факультатив дәресләрендә шөгыльләнгән. 20 балалар бакчасында 622 бала ана телен өйрәнгән. Татар сыйныфларын ачу, аларны дәреслекләр белән туплау милли оешмаларның төп вазифасы. Ныклап оештырырга дисәк, менә шушы татар сыйныфларына чират торып язылсыннар дисәк, татар сыйныфларының абруен нык үстерергә кирәк. Бу инде һәрбер районда, һәрбер шәһәрдә безнең татарлар күпләп яши торган һәм татар балалары күпләп укый торган мәктәпләрдә безнең классларны комплектлаштыру турында да, аларны җиһазлау турында да ныклап уйларга кирәк. Шуны истә тотып, 2014 елда милли мәдәни автономия Ижауның 12 санлы мәктәбендә ачылган татар сыйныфына интерактив тахта бүләк итте. Әлеге зур бүләк Татарстан Республикасының фән һәм мәгариф министры Энгел Фәттахов һәм федераль милли мәдәни автономия рәисе Илдар Гыйлметдинов ярдәме белән бирелә. Дәресләр барысы да уен формасында үткәрелә, балаларга бик кызык. Без төрле сүзләр төзибез, предметларны күчерергә була урыннарына. Балалар куллары белән тотып карый алалар. Иң кызыгы шул, укучыларга да бик нык ошады бу дәрес. Интерактив такталар барысы яраттылар һәм кабул иттеләр. Шундый ук бүләк быел Габдулла Тукай исемендәге гимназиягә дә тапшырыла. Бу юлы да Татарстан Республикасының фән һәм мәгариф министры ярдәмгә килә. Милли мөхтәрият ике республика арасындагы элемтәләрне саклый. Татарстан белән Удмуртияның фән һәм мәгариф министрлыклары арасында узган ел килешү дә төзелде. Әлеге килешү нигезендә күп кырлы эш алып барыла. Шуларның иң мөһиме милли мәгариф өлкәсенә кагыла. Ике республиканың укыту системасында булган яңалыклар белән алмашу, Удмуртиядә яшәгән татар мәктәпләре, татарларга белем алу мәктәпләрдә белем бирү эшендә хезмәттәшлек итү, Удмуртиядәге татарларның телләрен саклап калу, аларга туган телдә белем бирүнең дәрәҗәсен, мөмкинлекләрен киңәйтү. Воткинск татарларының милли мәдәни автономиясе рәисе Рафаэль Фатхуллин 2014 елда шәһәрнең 12 санлы мәктәбендә татар сыйныфы ачылуы милли белем бирүдә зур адым булды ди. Основное направление мотивлары булды ине, туган телен, ана телен жоғалтмаска,
Менә шул акцент булды инде. Шул турында без әйтеп куярга ки, безнең әйтеп куярга шундый сүзләр бар иде. Менә аны саклау өчен һәрбер урында кирәк укытырга материал, укытучыларның әле балаларны өйрәтер өчен бик күп эш узырга кирәк әле. Безнең аз булса да әле тырышабыз инде. Можга шәһәре татарларының милли мәдәни автономиясе дә яшь буынга милли үзаңны сеңдерү өстендә эшли. Беренче санлы гимназия каршында эшләп килүче имидж мода театрында татар халык күлмәкләрен тегүгә дә нәкъ менә милли оешма ярдәм иткән. Безнең автономия балалар өчен акчаны жәлләми. Чөнки берәр төрле конкурслар булсамы, бәйрәмнәр булсамы, һәрвакыт шунда мөрәҗәгать итәбез. Балаларны туган телне өйрәнүгә тарту өчен төрле чаралар күрелә республикада. Ижауда ел сайын сабыйларның иҗаты тупланган Алтын йомбак журналы чыга. Быел ул 5нче тапкыр дөнья күрде. Журналда Ижауда, Воткинск, Можга шәһәрләрендә, Болезинов һәм Юкамин районнарында татар сыйныфларында укучы балаларның шигырьләре, рәсемнәре, мәкаләләре кергән. Алтын йомбакны Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе ярдәме белән Яңарыш газетасы чыгара. Бүгенге көндә руслашкан балаларны менә шундый татар теленә тарту чынлыкта да ифрат зур көч сорый торган эш. Укытучылар белән очрашкан вакытта без балалар редакциягә юлладыгызмы язмаларыбызны дип сорыйлар. Шушы язмалар кайчан безгә газета битендә урын ала дип кызыксыналар. Димәк, әле теге кул селтәргә ашыгарга кирәкми икән. Ул руслашкан балалар булсалар да, аларның күңелләрендә татарлык ята икән. Балалар белән генә түгел, яшьләр белән дә тыгыз эш алып барыла. Иман яшьләре берлеге уздырган Чәкчәк бәйрәмен өлкәннәр аеруча көтеп алалар. Татар гүзәлләрен барлый торган Татар кызы бәйгесенең дәрәҗәсе елдан-ел арта. Әлеге конкурста җиңү яулаган кызлар Регина Хаҗиева, Алияна Ганединовалар Россия күләм Татар кызы бәйгесендә катнаштылар. Җирле милли мәдәни автономиясе ярдәме белән татар кызы һәм татар егете бәйгеләре шулай ук Можга шәһәрендә дә үткәрелде. Әлеге чаралар турында җирле телетапшырулардан сюжетлар күрсәтелүе, Яңарыш газетасында язмаларның басылып чыгуы яшьләрне милли тормышка тагы да ныграк тартты. Мероприятие бик зур әһәмият бирә дип тыела. Шушы мероприятиедә халык күрә, шын татар егетләре нинди була. Удмуртия татарларының милли мәдәни мөхтәрияте 2014 елда Удмуртия татарлары тарихы, традицияләре һәм бүгенгесе дигән темага регионара фәнни-гамәли конференция үткәрде. Анда Удмуртияның төрле төбәкләреннән һәм Татарстаннан килгән 100гә якын кеше катнашты. Көн дәвамында барган чыгышларда тарихи материаллар аша Удмуртиядә яшәүче татарларның ролен билгеләп, мәдәнияте үсешен, традицияләре өйрәнелде. Конференцияга әзерлек вакытында күп кенә галимнәр татарлар тарихы белән кызыксынып, фәнни эшләр алып барган ачыклана. Әмма бу эшләрне бер кайда да күрсәтү мөмкинлеге булмый. Әлеге мәсьәләне күздә тотып, конференция нәтиҗәсендә менә шушындый китап дөнья күрде. Шул ук елны Удмуртия татарларының мәдәни мирасын саклау исемле конференция җирле үзешчән ансамбльләренең эшен яктыртты. Конференция һәркемгә дә тәҗрибә уртаклашу өчен зур мәйдан булды. Барлыгы 10дән артык фәнни чыгышлар укылды. Аларның күбесе балаларда һәм яшьләрдә милли үзаңны үстерүгә юнәтелгән иде. Һәрбер урында эшләүче кеше, ул мәдәният сарае директорымы, ул китапхана мөдиреме, ул мәктәп мөдиреме, ул шәхес булырга тиеш. Ул шәхесләрне тәрбияләргә кирәк. Ул шәхесләрне табып алып, тиешле урынга куя белергә кирәк. Бу дәүләтнең бурычы. Әгәр дә безнең мәктәпләребез, китапханаларыбыз, мәдәният йортлары, алар шәхесләрдән башка, менә гомумән бина буларак кына эшлиләр икән, аларның мәгънәсе зур булмаячак. Шуңа күрә мин уйлыйм, Удмуртиядә кызыклы, эчтәлекле эш күрсәтергә шәхесләр бар һәм булырга да тиеш. Аларны эзләп табып, үстерергә һәм дәүләт тә үз эшендә шундый шәхесләргә таянырга тиеш. Фольклор һәм милли ансамбльләрне саклау, үстерү өчен матди яктан да ярдәм булырга тиеш. Бу мәсьәләләрдә җирле эшмәкәрләрнең дә роле, ярдәме зур. Воткинск шәһәренең милли мәдәни автономиясе Рафаэль Фатхуллин әйтүенчә, алар әлеге өлкәдә ныклы эш алып баралар.
Ансамбльләргә безнең 25 мең костюм алу өчен акча бирелгән бар. Балаларга да костюмларга без акча бирәбез инде. 12 бирдек бултыр менә Сабан туйларын уздырабыз. Анда да 400-дән артыграк мең акча китә инде. Сәхнә костюмнарын тектерү, музыка уен коралларын алу өчен дә шактый чыгымнар кирәк. Шулай ук үзешчән артистларны башка төбәкләргә чыгыш ясарга, түгәрәк уенга җибәргәндә дә Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе ярдәм кулы суза. Мөхтәрият ярдәме белән Асылъяр җыр һәм бию ансамбленә дә ел сайын сәхнә киемнәрен яңарту мөмкинлеге бирелә. Кемнеке бу? Тансулыкы, нәрсә кушабыз, җырласын. 90-нчы еллар башында республикада балалар өчен татарча чыршы бәйрәмен уздыру традиция булган. Тик эш бераз сүлпәнләнеп, бу гадәт юкка чыга. 2 ел элек әлеге традицияне милли мөхтәрият янә тургыза. Милли гаиләләрдә тәрбияләнүче балалар өчен татарча чыршы бәйрәме көтеп алынган чара. Анда республиканың төрле шәһәр районнарыннан килгән 200-гә якын бала катнаша. Республикада татар класслары, татар сыйныфлары, татар төркемнәре булган балалар бакчаларыннан иң актив балаларны җыю, аларны бер чыршы тирәсендә берләштерү ул әлбәттә кирәкле нәрсә. Алга таба шуны да без матур традициягә әверелүне максат итеп куябыз. Чөнки татарча чыршы бәйрәмен уздыру ул Елка тирәсендә җырлап бию гына түгел, татар сыйныфларына язуга да зур этәргеч булып торачак, телебезгә кызыксындыру уятачак. Кышын чыршы бәйрәмнәре уздырылса, җәйне сабан туйларсыз күзаллап булмый. Алар республиканың татарлар күпләп яшәгән һәр шәһәрдә, районда уздырыла. Удмуртия татарларының милли мәдәни мөхтәрияте халкыбыз бәйрәмен уздыруда, иганәчеләр табуда, артистлар белән тәэмин итүдә актив катнаша. Хөрмәтле милләттәшләр, сезгә якын күршегез Татарстаннан кайнар сәламнар китердем. Бәйрәмегез котлы һәм мөбарәк булсын. Милли мөхтәрият һәм Яңарыш газетасы редакциясе ярдәме белән 2 ел элек Ижауда Сабан туйга бүләк җыю юласында яңарталар. Әлеге чара шәһәр халкы өчен көтелмәгән яңалык булды. Бүләк җыю шәһәрнең татар бистәсе урамнарында оештырылды. Милли кием кигән абый-апалар, балалар, бизәлгән ат, әлеге күренеш беркемне дә битараф калдырмады. Күңелле бик матур. Әле ятрак мен сөйләмәйтем, Сабан туена әйбер җыйлар. Мондый хәлем булганы юк ди. Сымәйтем тиз бул әйтәм, әйберне бирдем. Удмуртия татарларының милли мәдәни автономиясе республикада халкыбызның гореф-гадәтләрен, мәдәни мирасын торгызу, аны саклау өстендә киң кырлы эш алып бара. Максат итеп куелган бурычларыбыз, эшләребез әле бик күп ди мөхтәрият вәкилләре. Иң мөһиме бердәмлек саклансын.